Qozanda спортның су түрлері бойынша халықара дуслық ойыннары турнирі болып узды. Бириде тәжірибелі спортшылар һәм дәрежелі қонақлар да катнашты. Турнир барышын біздің хабаршыбызда көріп қайтты. Су спорт түрлері сарайында синхрон yüзу бойынша халықара ярышларның 3-ші күні узды. Жеңушілеріне фигуралы шоу бойынша олимпия чемпионы Алина Захитова бүләкләді. Нам всем очень понравилось, было очень здорово, классно, и такой опыт приобрести – это что-то невозможное. Радость. Счастье. Это, наверное, первые такие соревнования на таком уровне организации. И прям вот дух очень сильно придает. И вообще вот прям хочется выступать и для зрителей, и для тренеров. Ихтибарны айырыша синхрон бию усталыгы, күз явын алырлык костюмнар һәм аларның нәзакәтлелеге җәлеп итте. Дуслык ойыннары су спорт түрі буенча беренче халыкара ойын. 3 төрле юнәлештә үткәрелә. Гадәти, синхрон yüзү һәм суга сикерү. Мне безумно понравилось. Миңа бик ошады, бик матур оештырылган. Әлеге зур чарада катнашуыма бик шатмын. Ярышларның беренче этабында 6 илдән 103 синхрончы катнашты. Очень красочно. Әлеге чараның оештыру форматы ошый, бөтен уңайлыкларда тудырылган. Мы впервые на таком мероприятии. Мондай чарага беренче тапкыр килүебез. Хис кичерешләрне әйтеп бетереп булмый. Һәрбер катнашучы үз эшенең остасы икәнен күренеп тора. Мне кажется, это то, что заставляет жить и двигаться дальше. Әлеге спорт түрі яшәргә һәм күбрәк хәрәкәтләнергә этәргеч булып тора. Мондай чаралар күбрәк уздырылсын иде. Дуслык ойыннары турнирында барлыгы 3 этап һәм шуларның беренчесе тәмамланды. Киләсе ярышлар ноябрь һәм декабрь айларында узар дип көтелә. Дина Нәҗметдинова, Ангелина Морозова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.